Татар эстрадасының иң моңлы җырчысы. Иң моңлы җырчысы. Иң моңлы. Bilmiyorum. Татар эстрадасының иң моңсыз җырчысы. Моңсыз. Татарда umuman моңсыз җырчы юк. Андай юк. Ну, әйтергә ярамый. Бар. Әмин. Yok, Әмин кирәк түгел. Татар Менә ул. Әмин. Ансы кайсы беренчесенә икенчесенә? Татар эстрадасының иң чибәр хатын-кызы. Мин. Аида Гарифуллина. Алсу. Ага. Эльза Зейри. Конечно, син кулыңны үзәләр алар дисәләр. Татар сәнгатенең иң дәртле җыры. Шайрый сандыгы гачлары. Мин шул җырны гына беләм. Все. Туган якка юл тоттамын, туган як. Икенче. Таралга инде, әлбәттә. Алга, таралга. И туган тел. Дәртле җыр. Иң дәртле җырларыбызсы Бигрәк тә читтә туган телне җырлыйсың, аерым тәртипләнеп китәсең. Татар сәнгатенең иң моңсу җыры. моңсу җыры. Искә карарма. Что, ребята, как-то несерьезно. Иң моңсу җыры искә карарма.